Исәмесез пәндүшәмбе 2 май яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольна таныштырам. Бүген безнең программада. Шымырт чәчәк атканда һәр вакыт салкын була. Киенергә кирәк тиешеп кирәлгән, мәйтәм җылы була дигән, менә тагын салкын инде. Температураның кискен үзгәрүен белгечләр нәрсә белән аңлата? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Инспекторлар Казанның Совет районындагы бакчачылык ширкәтендә рейд оештырды. Үзебезгә зыян китерәсе килми, шуңа күрә безрәк сакланырга кирәк. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәләме? Рейдка Алия Сабирова да кушылды. Казан Кремлендә иң алдынгы командаларны хөрмәтләделәр. Чемпионат башлангыча мин аларны Арыслан дип әйтәм, Арыслан. Шуннан җигеп чыккач, бөркеткә әйләнәсез мен әйтәм. Бу сезонда Россия чемпионы исемен яулаган ир-ат һәм хатын-кыз волейболчылар турында Илдар Сафиуллин. 11 меңгә якын кунак һәм бер атналык эшлекле мәдәни чаралар. Көн сайын без связьда шул илләр белән төрле соглашениялар, договорлар булачак. Быелгы Казан форумының үзенчәлеге һәм хәзер нинди әзерлек бара? Бу хакта Гөлнас Сәйфетдинова. Әдәттә тапшыруны хаватырышы белән тәмамлыйлар. Без бүген аннан башлыйбыз. Иртәгә Татарстанда кар яварга мөмкин. Шатнасының беренче көненә республикада кисәк суытты. Алдагы төн майның иң салкын төне булып тарихка кирип калуы ихтимал. Температураның туфракта -2 градуска кадәр төшүен фаразлыйлар. Язның соңгы аенда Татарстанда мондый салкыннар 55 ел буе күзәтелмәгән. Әмма 1969 елда +0,5 градус була. Республиканың гидрометеорология үзәгендә әйтүләренчә, әлеге һава торышы безгә Арктикадан циклон алып килгән. Ул ким дигәндә бер атна хакимлеге итәчәк. Рүзәл Шарипов репортажы. Киенергә кирәк тиешеп кирәлгән, мәйтәм җылы була дигән, менә тагын салкын инде. Әле узган атнада гына футболка киеп йөргән казанлылар бүген урамга куртка киеп чыккан. Җиңел кепкаларын калын башлыкларга алыштырганнар. Халык күплегеннән гөрләп торган Казан урамнары да бушап калган. Кисәк суытып җибәрүне майда бәйрәмнәрен бакчада уздырган шәһәрлеләр аеруча авыр кичерә. Кар жава диләр, шунысы гына куркыта менә хәзер. Шуңа күрә мәйтәм утыртмакчы инде булмый, инде хәзер утыртып булмый. Бакчаларда начар инде хәзер аталар бөтен алмагачлар, шияләр аталар. Хәзер тагын бер нәрсә булмастыр инде, бөҗәкләр ишмилар бит берсе дә. Мин 70-нче елны хәтерлим. 1 майга кар яуды, 30 сантиметр. Әле бу зыян килмәгән, Аллага шөкер, ярый бит, нормально все. Мен җылы иде һәм мин дөресенчә бераз шундый шокта хәзер әйе. Уйладым, эссе булачак. Ләкин тизрәк барам да, дөресенчә уйлыйм, бәлки эссерәк булачак, ләкин юк. Минем өчен безнең климатка бу гадәти күренеш, андый хәлләр була инде. Әллә нинди куркынычлар түгел, Аллага шөкер. Шымырт чәчәк аткан вакытта һәр вакыт салкын була диләр. Татарстанда быелгы суык нәкъ менә шушы вакытка туры килде дә. Узган атна ахырларында шымырт чәчәк ата башлады һәм нәкъ менә шул көннән башлап температура да әкренләп түбәнәя бара. Апрельдә Татарстан эсселек буенча 2 мәртәбә температура рекордын яңарткан иде. Узган дүшәмбе 27 градуска кадәр кыздырып, 29 ел теркәлмәгән күрсәткеч кабатланды. Бүген синоптиклар тагын бер рекорд тарихка кирип калыр дип фаразлый. Ближайшая ночь прогнозируется самый холодный за ближайшие дни. Майның беренче 10 көнлегендә уртача температура 12 градусны тәшкил итә. Татарстанга мондый һава торышын Арктикадан циклон алып килгән. Без әле бер атна чамасы аның йогынтысында булачакбыз. Такие температуры близки к абсолютным рекордам. Хәзер май аеның абсолют рекордына якынлашабыз. 69 елда бу көнне нибары 1,4 градус булган. Гомумән майның беренче 10 көне безне аномаль салкыннар белән сынаячак. Бу арада атмосфера басымының уйнавы да көтелә. Мисал өчен бүген төнлә 9 мм-га төшәчәк. Сохраняться в ближайшие дни. Без бүген көн дәвамында республиканың гидрометеорология үзәгенең онлайн картасын күзәттек. Көндезге бердә алынган мәгълүмат буенча иң югары температура 10 градус Баулы, Нурлат районнарында теркәлә. Шул ук вакытта Казанда 5, Арча, Кукмара, Бойлар сабасында 4 градус кына. Температура җирлеккә карап үзгәрсә, явым-төшемнәр бөтен республика территориясын кулачлаячак. Осадки смешанного характера, дождь, мокрый снег.
Бу көннәрдә кар, яңгыр, карлы яңгыр явуы ихтимал. Шуңа төнлә һәм иртән юлда бозлавык барлыкка килергә мөмкин. Җил көчәеп, тизлеге секундына 22 метрга кадәр җитәчәк. Ә туфракта -2 градуска кадәр кырау була. Ялларда температура урны белән -5-кә кадәр төшә ала. Халык сынамышларына ышансаң, язның суык булуы авыл хуҗалыгына киресенчә яхшы тәэсир итәргә мөмкин. Майда салкын икән, икмәк уңа дигән әби бабаларыбыз. Те приметы, которые дошли до наших дней. Салкын майны уңдырышлы елга юрыйлар икән, бу чыннан да шулай булырга мөмкин. Чөнки сынамышлар тормыш тәҗрибәсе күзәтүләргә таянып әйтелгән. Аны табигать күренешләренә әзер торсыннар өчен буынга тапшырганнар. Синоптиклар быел майда һава торышының тотрыксыз булуын искәртә. Шуңа айның 2нче яртысында һәм азагында республикага янәдән аномаль эссе килүе ихтимал. Рүзәл Шарипов, Лейсен Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Көн суыттымы республикада электр жылыткычларын ешрак куллана башлыйлар. Бүген рәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен искә төшерде. Аеруча шәхси һәм бакча йортларында яшәүчеләргә игътибарлы булырга кирәк. Бөтен кеше бер юлы кабызганда чыбыкларга йөкләнеш арта. Татарстанда 22 апрельдә янгынга каршы махсус режим кертелде. Инде 13 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Бүген инспекторлар Казанның Совет районындагы Авашник ширкаты бакчаларын тикшерде. Ниләргә юлыктылар? Олия Сабирова бәян итәр. Без әле вакытны көтәбез. Кашан безгә ярыячак, рөхсәт бирәчәкләр. Салахиевларның участогында мангал да бар, утында әзер, ләкин янгынга каршы махсус режим вакытында аларның кирәге булмаячак ди Рәзилә. Киңәш ителгәнчә бакчаларында су тутырылган савытлар тора. Ул безнең иминлек инде, безопасность, шуңа күрә без әзрәк көтеп торабыз, пешермичә торабыз, яндырмыйча торабыз. Үзебезнең саулыкны, үзебезгә зыян китерәсе килми, шуңа күрә әзрәк сакланырга кирәк. Әлеге чордагы кагыйдәләрне Авашник 2 бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләргә бүген инспекторлар искәртә. Кыры үлән, көнкүреш калдыкларын һәм чүп яндыру, ачык утта ризык пешерү катгый тыела. Бу хакта махсус белешмәләр тараттылар. У нас есть традиция, субботник, семейный. Пушкаревлар гаиләсе өмәгә чыгып, участокларын кипкән яфрак һәм агач ботакларыннан бергәләп арындырган. Калдыкларны яндырырга ярамагынын беләләр. И в интернете это все говорится, да? Янгынга каршы махсус режимның таләпләре белән без таныш, интернеттан укып беләбез. Бакчачылык ширкәте рәисе дә җыелышлар үткәрә. Без бу йортта ел әйләнәсе яшибез. Газ кертелмәгән, шуңа электр җиһазларының төзек булуын контрольдә тотабыз. Электроприборами. Бу көннәрдә республикада салкын һава торышы урнашты. Йортта җылыткычларны кабызган очракта инспекторлар аеруча игътибарлы булырга чакыра. Паспорт булырга тиеш. Һәм инде алар аны кабызган вакытта һәр вакыт без тәкъдим итәбез аларга инде йортта булырга. Чөнки алар аны калдырып чыгып китсәләр, ул электроприбор аркасында булырга мөмкин, короткий замыкание һәм пожар чыгарга мөмкин. Бу безнең бер генә проблемный участок, да. Рейд барышында белгечләр ташландык участок янында да тукталды. Кырган үлән чистартылмаган, йортның хуҗасы белән элемтәгә чыга алмыйбыз ди ширкәт рәисе. Вот мен аны күргәнем юк, ачы күргәнем юк. Монда келмей дә. Естественно, заросший участок, но безнең кешеләр чистит аны, старается по максимуму. Ну, весной почистили, к осени уже опять все заросло. Ширкәттә 400-гә якын участок бар. 100-ндә ел әйләнәсе яшиләр. Урамнарда шундый янгын краннары тора, су башнялары да тәртиптә. Очыла и через рукав пожарный подается вода на машину пожарную. Татарстанда махсус режим 22 апрельдән гамәлдә. Шушы вакыттан бирле республикада янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган өчен 13 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Әлеге чорда штраф күләме 2 тапкырга арта. Олия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Тукай районы башлыгы Фаил Камаевны 18 июньгә кадәр сак астында калдырдылар. Аның адвокатлары Татарстанның югары судына үй арестына күчерүне сорап мөрәҗәгать иткән, әмма бүген суд моңа риза булмады. 8-гә төшерәбез, район башлыгын 18 апрельдә кулга алдылар. Ул ришвәтчелектә шикләнелә. Тикшерү комитеты хәбәренә караганда, Фаил Камаев төзелеш оешмасы вәкиленнән 1 300 000 сум акча алган. Моның өчен фирмага районда эшләргә килешү төзергә ярдәм иткән дип шикләнелә.
Оны 206 миллион сум мошенниклыкка гайыплилер. Козаның Вахитов районы судында риэлтор һәм Финика проектында катнашучы Лилия Нуриевага карата җинаять эше буенча фикер алыша башладылар. Прокурор аңа нинди җәза бирүләрен сорый. Бу хакта Реальное время интернет газетасынан укырга мөмкин. Бүген Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Казан Кремлендә бер юлы 2 спорт коллективын тәбрикләде. Зенит Казан ир-егетләр һәм Динамо Акбарс хатын-кызлар командалары. Алар берничә көнлек төгәлләнгән Россия чемпионатында кубок һәм алтын медальләр белән бүләкләнде. Ике клубның да бер сезонда уңышка ирешүе сирәк күренеш. Безнең волейболчылар 2015 елда шундый җиңү яулаган иде. Алексей Песошин командаларга рәхмәтен җиткерде. Гадәттә Казан Кремленә бик сирәк транспорт чараларын гына кертәләр. Бүген күргәнебезчә 2 автобус янәшә тора. Аларның берсе Зенит Казан, икенчесе Динамо Акбарс командасыныкы. Һәм бу юкка гына түгел, әлеге 2 команда бу сезонда Россия чемпионатында алтын медаль һәм кубоклар яулады. Шул уңайдан чемпионнар командасын бүген иң затлы биналарның берсендә хөрмәтлиләр. Туп сарайындагы тантаналы вакыйгалар уза. Бүген бергә килгән чемпионнарны урамнан ук әнә шулай зурлап каршы алдылар. Егетләр спорт киеменә өстенлек бергән. Алар өчен бу сезон аеруча уңышлы булды. Клуб тарихында 12нче мәртәбә Россия чемпионы калдылар. Россия кубогы һәм суперкубок яуладылар. Чемпионат дәвамында нибары 3 уенда оттырдылар. На протяжении всего чемпионата вы продемонстрировали ярко. Казанны шанычлы рәвештә волейбол башкаласы дип әйтеп булам. Ул безнең республикада иң популяр спорт төрләренең берсе. Сезнең зур җиңүләрегезне күреп, волейбол белән кызыксынучылар арта. Сез сезон барышында мавыктыргыч уен күрсәттегез, бердәм булып ярыштыгыз. Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге волейбол федерациясенә Татарстан рәисенең рәхмәт хаты тапшырылды. Конкурировать становится все сложнее. Спорт в целом в стране развивается успешно, но при поддержке Раисы Республики Татарстан, Алексей Валерьевич, при поддержке правительства нашей республики, наших спонсоров, предприятий, организаций, учреждений, я думаю, мы будем в числе лидеров. Зенит Казан егетләре 3-1 исәбе белән соңгы уенда Динамоны тормар итте. Монда иң тәҗрибәле уенчыларның берсе Максим Михайлов. Буе 2 метрдан артык, 9нчы тапкыр чемпион калуы. Әтиян исә 8 яшендә волейбол түгәрәгенә биргәндә уллары Олимпия уеннары чемпионы булыр дип башына да китермәгәндер. 9нчы тапкыр Россия чемпионы исеменә лаек булсам да, һәр вакыт яңа хисләр кичерәм. Һәр җиңү үзенчә кадерле. Әлбәттә, барлык кубокларны җыярга дигән максат куймыйм. Иң мөһиме мавыктыргыч волейбол күрсәтү. Дмитрий Волков 2нче тапкыр Россия чемпионы булды. Аның өчен команда гына түгел, гаиләдә дә шатлык көтелә. Чемпион хәзер әти булырга җыена. Жена купила на самом деле. Хатыным бала карау турында китап сатып алган. Мин болай да барлык нечкәлекләрен беләм дидем. Иң мөһиме әти булырга әзермен. Бәлки җәйге ял вакытында укырмын да әле. Чемпион егетләр һәм кызлар үрнәгендә волейболны спортчылар гына түгел, мавыгучылар, төрле оешма хезмәткәрләре, укучылар да уйный. Егетләрне күрәсез бит. Мен әйтәм, чемпионат башлангыча мин аларны Арыслан дип әйтәм, Арыслан. Шуна җигеп чыккач, бөркеткә әйләнәсез, мен әйтәм, бөркет. Уже не победители. Янатарлар бик көчле поддержка бирә безнең командага, көч бирә, безнең 7нче игрок кебек. Монысы Динамо Акбарс волейболчы кызлары бәйрәмчә затлы итеп киенгәннәр, кроссовкаларны үкчәле туфлига алыштырганнар. Гүзәл затлар командасы 7нче мәртәбә Россия чемпионы булып танылды. Финалда Калининградның Локомотивын җиңделәр. Воспоминанием на всю жизнь. Җиңү яулагандагы шатлыклар гомергә дә онытылмый. Бу зур бәхет, тырышлык. Мин туган көнемдә чемпион булу теләген әйткән идем. Киләсе елга тагын шуны телим. Полина Матвеева Самардан ул Казан командасына узган ел килде. Мондагы мөхитне ярата. Егылып имгәнгәч тә коллективка ярдәм итү өчен тиз арада тернәкләнгән. Табиблар быел гомумән уйнарга чыга алмыйсың дигән идем. Уйныйсың, паркетка чыгып җиңү яулыйсың килде. Шулай килеп чыкты да. Егетләр һәм хатын-кызлар волейбол командалары Әсхат Сәфәров җитәкчелегендәге Динамо спорт җәмгыяте базасында барлыкка килгән иде. Монда оешкан коллектив бер кайда да юк ди Динамоларның устазы. Никогда не увидел такой клуб, как... Мин төрле җирдә тренер булып эшләдем. Мондый команданы күргәнем юк иде. Бары тик Төркиядә генә шуңа охшаш спорт командасы бар. Мин монда килгәч бик сыкландым. Ике команда да киләсе сезонга чемпионнар составын саклап калырга тырышачак. Хәзер спортчылар җәйге ялга таралыша. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Бір атна дауымында БРИКС елдері ойындарына 10 000 билет сотылған. Қазір yüzу, спорт гимнастикасы, фехтование, дзюдо, бадминтон, ушу, күреш һәм билбаулы күрешкә билет алырга була. Келесі атнада жеңіл атлетика, пляж волейболы, бокс, теннисқа сота башлаячаклар. Билетларны БРИКС ойыннары яки kassir.ru сайтынан алырга мөмкин. БРИКС программасына спортның 30 түрі кертелгән. Халыкара вакыйга 12 июньнән 23-нә кадәр үтәчәк. 60 илдән килгән спортчылар катнаша. Казан агросәнәгать паркы бер атнага хәләл форматка күчәчәк. Изге Болгар җыенын бөтен дөньядан килгән кунаклар күрә алачак. Тан 2 атнадан 14 майда Татарстанда Россия ислам дөньясы дип аталган халыкара икътисади Казан форум ачыла. Быел 2нче тапкыр федераль статуста уздырыла. Аңарча ел саен 6-7 мең кеше катнашса, 2023-тә 15 меңгә җитте. Бүгенгә 11 мең кеше теркәлгән. Көне җитәрәк алар тагын да артачак. Бүген хөкүмәт йортында 15-нче юбилей форумына әзерлек һәм аның үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Эшлекле һәм мәдәни программа нидән гыйбарәт? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. В этом году нам предстоит проведение 15-го юбилейного Международного экономического форума «Россия. Исламский мир. Казань. Форум». И для нас это тоже серьезный рубеж. Май уртасында башланачак форумның зурлыгын катнашучыларның саныннан да чамаларга була. Бүгенгә 10,977 кеше теркәлгән. Гадәттә катнашучылар соңгы көннәрдә арта. Россия ислам дөньясы Казан форумы, икътисади форумы Россия өчен ислам дөньясына юл ачучы урын булып тора. Кызыксыну зур. Самые большие делегации. Иң зур делегациялар Мисыр, Индонезия, Казахстан, Ливия, Малайзия, Сәгуд Гарәбстаны, Сенегал, Төркмәнстан һәм Үзбәкстаннан киләчәк. Шулай ук Россиянең 80 төбәгеннән кунаклар көтәбез. 20 губернатор, төбәк җитәкчеләре дәрәҗәсендә катнаша, бизнес вәкилләре күп. Гадәттәгечә Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгород шәһәрләре, Башкортстан, Дагестан, Чечня, Мордовия кебек төбәкләрдән күп кешелек делегациялар булачак. Бүген форумның оештыру комитеты җитәкчесе вице-премьер Марат Хөснуллин эшлекле программаның әзер булуын хәбәр итте. Ул форумның сайтына урнаштырылган. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең утырышы 100дән артык эшлекле сессия, хөкүмәтара комиссияләр утырышы, ислам хезмәттәшлеге илләре генераль прокурорлары съезды, хисап палаталары, салым органнары съездлары, сәүдә сәнәгать палаталары форумы, программа бик төрле, ислам финанслары, партнерлык хезмәттәшлеге турында аерым сөйләшәчәкләр. Татарстан бу тармакны үстерү буенча пилот төбәк буларак тәкъдимнәрен әзерләгән. Партнер финанслары принциплары буенча Татарстанга инвестиция кертү һәм юнәлештә бөтен дөнья халыкара эшне үстерү. Менә без бик зур өметләнәбез шушы менә киләчәк форумда әзерләдек портал. Шул порталда без инде менә безнең Татарстанда нинди мөмкинлекләр бар, нинди проектлар инвестиционный бар, нинди инструментлар без инде үзебезнең республикада кертеп җибәрдек инде менә шул экспериментында инде алсак. И отдельно шундый менә очрашулар ясап, шул безнең килгән кунаклары белән инде менә шундый эшләп барабыз. Форум көннәрендә Агросәнәгать паркында хәләл ярминкә эшләячәк. Үзебезнең җитештерүчеләрдән кала Россиянең 10 төбәге Иран, Төркия, Әфганстан, Азәрбайҗан, Индонезия, Малайзия компанияләре катнашачак. Хәзер сату урынын шәригать таләпләренә туры китерү өчен монда әзерлек башланган. Узган елгы форум вакытында да Агросәнәгать паркы 5 көнгә яңа форматка күчкән иде. Мондагы ярминкәне 40 мең кеше килеп күрде. 20 миллион сумлык азык-төлек сатылган була. Агропаркта безнең бөтен продукциясе бар. Анда безнең дуңгыз продукциясы бар иде, арыклар да бар иде, менә бөтен хәрәм продукция нәрсә бар. Алар безнең инде ул көннәрдә булмаячак. Урыннар әзерләнгән, продукциянең ассортименты да күбрәк булачак инде. Әле бүген көндә менә бу мин әйткән 9 ил генә түгел, күбрәк тә булачак, чөнки бүген хәтле безнең әле эш алып бара, переговорлар алып бара. Икътисади хезмәттәшлеккә, күчемсез милеккә кагылышлы күргәзмәләр Казан Экспода эшләячәк. Форум барышында 45 килешү имзаларга ниятлиләр. Катнашучылар сәнәгать предприятиеләренә барачак. Эшлекле программадан тыш 30дан артык мәдәни чара каралган. Юнус Әхмәтҗанов исемендәге аш-су осталары турниры, театр, музейларга бару, мода фестивале, хоккей, көрәш турниры. Театр репертуарларын, музейларда күргәзмә проектларын юнәлдердек. Шул менә кунаклар өчен һәм аның эштәлеге дә мәгънәсе буенча ул безнең булган кунакларга якын булсын дип. Мәсәлән, безнең театрларда, опера дәүләт театрында без милли операларын куябыз. Кунаклар ЮНЕСКО һәйкәлләре белән кызыксына. Казан, Кремль, Болгар һәм Зия утрау шәһәренә экскурсияләр оештырыла. Форум 14 майда башлана. Катнашучылар 9 майда Идел буе Булгарында ислам динен рәсми кабул итүгә багышланган җыенга барачак. Гөлназ Сайфетдинова, Ремзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда киләсе елда төзекләндереләчәк парк-скверлар ишек аллары өчен 421,820 кеше тавыш биргән. Онлайн сайлау 2 көн элек тәмамланды. Шәһәрдә уңайлы мөхит булдыру федераль проекты буенча республикада кайсы урыннар яңартылыр. Җиңүчеләре май уртасына элан итәчәкләр. Россия буенча тавыш бирүдә 17 миллионнан артык кеше катнашкан. Бу узган елдан 3 миллионга артык. Бүген бу хакта премьер Михаил Мишустинга вице-премьер Марат Хыснуллин сөйләде. Россияне самостоятельно выбирают парки, набережные. Иң беренче итеп кайсы объектны төзекләндерергә, яр буйларынмы, парк, сквер, урам ишегалларынмы, халык моны үзе сайлады. Соңрак җиңеп чыккан урыннарның дизайнын да алар билгеләячәк. Онлайн тавыш бирү аша без җирдәге яшәүчеләрнең теләкләрен беләбез. Аларны тормышка ашырырга тырышабыз. Мондый эшне 2021 елда башлап җибәрдек һәм аның уңай нәтиҗәләре күренә. Бүген Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында остазларны искә алдылар. Дин әһелләре, зыялылар, татар җәмәгатьчелеге алар рухына дуга кылды. Әлеге юланы Казанның ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә хезмәткәрләре 26 ел дәвамында үтәп килә. Соңгы елларда дистәләгән билгесез каберне тапканнар, яннарына QR-кодлы элмәт токта урнаштырганнар. Шушында урын алган улуг шәхесләребезнең, хәзрәтләребезнең, мугаллимнәребезнең, мөдәррисләребезнең, зыялыларыбызның җәмәгатьчелекләрен бүген без искә алабыз. Дин әһелләре иң элек Илхам Шакиров, Туфан Миңнуллин, Нәҗибә Ихсанова һәм Мир Касыйм Госманов каберләре янында туктап дуга кыла. Татар халкының асыл һәм милләт өчен янып яшәгән шәхесләрен искә алмыйча үтеп китеп булмый диләр. Бүген алар 12 кешенең каберенә зиярат кылырга килде. Шихабетдин Марҗани хәзрәтләре булсын, Галимҗан Баруди хәзрәтләре, Әхмәт Хади Максуди һәм башка хәзрәтләребез бигрәк тә бездә совет чорында, күчеш вакытында динебезне саклап, бүгенге көнгә хәле китергән остазларыбыз бирде алган. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин булсын, шул ук вакытта безнең Габдулха хәзрәт Саматов, Закария хәзрәт Минбалиевлар һәм башкалар. Быел беренче тапкыр Зөфәр хәзрәт Зәйнуллин кабре янында да тукталдылар. 17-18 ел азан әйтелмәгән, ягъни манарадан кычкырып әйтелмәгән азанны ул менә шундый җөрьәт итеп азанны әйтә башлый. Менә шунда күмелгән күп руханиларның хәтта хәбәрләрен белмидем дә. Чынлап та алар безнең милләтебез өчен зур эшләр эшләгән кешеләр. Безнең телебезне, безнең динебезне, безнең гореф-гадәтләребезне, безнең кыйблабызны саклап калган бабайларыбыз. Бу шәхесләрне инде белү безнең өчен тарихыбызны яңарту, искә алу, элекке геройларыбызны кая икән, кая күмелгәннәрен белү, ул бер төрле шундый яшәү көчен арттыра инде һәм аларга карап инде безгә дә тагында дөресрәк яшәргә, күбрәк нәтиҗәле гомер кичерергә шундый бер сәбәп була инде. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә әһелләре соңгы елларда Мөхәммәд Садыйк Аликәев, Шейхелислам Хәмиди, Габдулкайым Габдулбадыйков, Шәйх Әхмәд Иманкулов кебек хәзрәтләрнең каберләрен табып таш куйганнар. Аларның кем икәннәрен белү өчен QR-кодлы такталарда урнаштырылган. Һәрбер каберлекләргә шәхесләр турында бай мәгълүмат тупланган, менә шундый штрих-кодларда урнаштырганнар. Менә шулай итеп телефонны якын китереп, алар турында бик күпне белергә мөмкин. Мин инде менә уйлап йөрим. Безнең язучылар вазалар шундый әкрен-әкренләп шундый QR-кодларны куярга иде каберләрендә. Вафат булган. Аннан шул ук галимнәребезгә, безнең белән менә безнең мирас журналы белән аралашкан бигрәк тә инде. Менә шундый теләкләрем, хыялларым да бар. Остазларны искә алу чарасы инде 26 ел үткәрелә. Ханты-Манси автономияле округы мөфтие Тахир хәзрәт Саматов һәр ел саен кайтырга тырышам ди. Монда әти-әнисе җирләнгән. Зур хәзрәтләребезнең да зияраты һәм безнең шундый шәхесләрнең зияраты. Алар өчен кайтып дуа кылырга һәр вакытта тырышам. Дин әһелләре һәм зиялылар Каюм Насыйри, Габдулла Тукай каберләре янында да тукталды. Остазлар рухына дуа кылу, тарихны саклау һәм яшь буынга алар турында мәгълүмат җиткерү өчен кирәк ди катнашучылар. Шулпан Касымова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Түбән Камада җиңү кәрваны узды. 9 май бәйрәме алдыннан волонтерлар шул исемдәге акцияны үткәрә. Аңа шулай ук мәктәп укучылары һәм лаеклы ялдагы кешеләр кушылды. Әлеге чара барышында СВОда катнашучыларга гуманитар ярдәм җыялар. Шәһәр скверында акцияны оештыручылар азык-төлек, урын-җире кирәк-яраклары, көнкүреш химиясе туплый. Бу юлы җиңү кәрваны белән бәйрәм теләкләре язылган котлау хатлары, балалар рәсеме, тәм-томнар да күп юлланачак. 9 май алдыннан егетләрнең бераз булса да кәефен күтәрәсебез килә ди волонтерлар.
Selamet bulsunlar. Bizim temler rızıklarımızla temler aşağı bir şey etsinler. Балалар белән ата-аналар бик ярдәм итәләр. Бик зур рәхмәт аларга. Монда бик теләп килә ул яшьтәге кешеләр, мәктәп укучылары, библиотека хезмәткәрләре, балалар бакчаларыннан 31-нче, 42-нче балалар бакчасы, 20-нче, 15-нче бал шәһәребезнең мәктәбе укучылары коллективы килә. Милосердиедан килделәр күпчелек. Ак Барсның киләсе сезондағы яңа составы формалаша башлады. Чөнки 30 апрельдә баш тренер һәм кайбер уенчыларның контрактлары гамәлдән чыкты. Хәзер трансферчылар кемнәрдер командадан китә, икенчеләре яңа килешүләр имзалый. Әйтик, һөҗүмчеләр Дмитрий Кагарлицкий белән Кирилл Петров һәм сакчы Кирилл Адамчук Казан коллективыннан китте. Ак Барсның яклаучы кайбер хоккейчылар да билгеле. Егор Коршковка зур өметләр баглыйлар. Моннан тыш капкачы Тимур Билалов, сакчы Алексей Марченко һәм һөҗүмчеләр Кирилл Семенов, Семен Терехов, Максим Быков та спорт карьерасын Казан командасында дәвам итәчәк. Хәзер җанатарларны баш тренерның кем булуы кызыксындыра. Ак Барслар төшергән видеороликта бу сорауның җавабына ишарә бар кебек. Аннан күренгәнчә, Бауман урамындагы сораштырулар вакытында Әнвәр Гатиятуллин килеп чыга һәм телефонында «Мин яратам сине Татарстан» җырын тыңлавын әйтә һәм Ак Барс кибетенә кереп китә. Тон шунысы игътибарга лаек, Әнвәр Гатиятуллинның костюмында Ак Барс тамгасы беркетелгән. Здравствуйте. Это Акбарс прослушка. Как вас зовут? Анвар. Что у вас сейчас играет? Салават. Мин яратам, сине Татарстан. Мин яратам, сине Татарстан. Алтаннарың өчен яратам. Әлеге шундый яңалыклар иде. Хәзер рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүмат белән Айрат Шамс таныштырыр. Мин сезнең белән сау булышам. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Красители пищевые для яиц. 9,90. Это победа! Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. Только в мае. Премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РФТ 207 2080. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Киләсе тәүлектә Татарстанда тагын да салкынрак булачак. Урыны белән кар фаразлыйлар. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Орча, Яшелүзән һәм Кукмарада болытлы, карлы яңгыр көтелә. Көндез температура +3-4 градус, төнлә -2 градус. Буа, Апас һәм Тәтештә болытлы. Монда да яңгыр һәм җепшек кар фаразлыйлар. Көндез температура 2-4 градус җылы, төнлә 1-2 градус салкын. Чистай, Мамадыш һәм Нурлатта болытлы, урыны белән карлы яңгыр явачак. Көндез температура +4-5 градус, төнлә 0-1 градус. Яршаллы, Минзәлә һәм Актанышта болытлы, урыны белән яңгыр һәм кар явачак. Көндез 5-7 градус җылы, төнлә 0-1 градус салкын. Әлмәт, Баулы һәм Азнакайда температура көндез 5-8 градус җылы, төнлә 0-1 градус салкын. Монда да болытлы, җепшек кар һәм яңгыр. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә салкын булачак. Зөядә температура көндез 4 градус җылы, төнлә 1 градус салкын. Болытлы булачак. Яңгыр һәм җепшек кар фаразлана. Болгарда көндез 3 градус җылы, төнлә 0 градус тирәсе. Монда болытлы булачак, карлы яңгыр явачак. Алабугада температура югарырак.
ул +6 градус тәшкил итәчәк. Болытлы, яңгыр көтелә. Төнлә исә 0 градус булачак. Татарстан башкаласында да җипшек кар белән яңгыр көтелә. Көндез температура 4 градус җылы, төнлә 0 градус. Атмосфера басымы 749 мм. Җил төньяк көнбатыштан. Аның тизлеге секундына 8 метрдан да артачак. Дымлылык 71%. Җирнең магнит кыры тутырыксыз. Әлегә шулар. Сәламәт булыгыз. Үзегезне саклагыз.